Мәлләтамак авылы тирәсендә төрле тарихи җырларда яшәгән кешеләрнең эзләре саклана. Узган гасырның 70-80 елларында һәм 2012 елда алып барылган археологик экспедицияләр нәтиҗәсендә биредә неолит, энеолит, Алтын Урда чоры, Бурак, Кушнаренко, Шиялек, безнең эрага кадәр 3-2 йөзләргә караган Пенабор культураларына нисбәтләнүче археологик һәйкәлләр ачылган. Тарихчылар аларга Мәлләтамак торак урыннары дип исем биргән. Село Мәлләтамак, которое известно с конца 16 века и начала 17 века. Конечно, вначале тоже они здесь поселились в этой низине, но из-за того, что были подтопления, весеннее половодье, они перебрались на холм и разделены были как раз рекой Мәлләтамак. Мәлләтамак Мөслимнән берничә чакрым гына ераклыкта урнашкан авыл. Авыл кешеләре аның 15-17 гасырларда барлыкка килүен белә. Тарихи елгасы һәм Мәллә елгасы кушылдыкта әби бабайларының урынын бик дөрес итеп сайлаганнар. Шул кадәр матур урында урнашкан. Авылыбыз табигате белән дә, кешеләре белән дә бик матур инде. Безнең эшчән халык яши авылда. Районда бик күп авылларның тарихи өйрәнелеп китаплар бастырылган. Мәлләтамак авылыныкы әле бүгенге көндә туплану хәлендә генә. Әле безнең тарихыбыз Мәлләтамак оешудан гына башланган. Элекке чырлар, бик борынгы чырлар әле ачыкланып бетмәгән. Киләчәктә тарихыбызга буларны да кертеп, яхшы итеп Мәлләнең тарихын яза алсак иде. Узган гасырда ук бу тирәдәге археологик кыйммәткә ия булган культура катламына шактый зыян килгән. Шунлыктан Мөслим районында урнашкан Мәлләтамак 13 торак урынын Татарстанда ачыкланган мәдәни мирас объектлары исемлегенә кертергә ниятлиләр. Татарстан Республикасы Мәдәни мирас объектларын саклау комитеты бу хакта боерык эшләгән. Мәдәни мирас исемлегенә керүе Мәлләтамак тору урынының безгә бик шатлык, ул безгә горурлык. Һәм без аны бик теләп алабыз. Киләчәктә дә уңышлар телибез, әле ачылмаган урыннарны археологлар һаман да ачып, тарихыбызның баюын теләп кала. Мәдәни мирас объектлары исемлегендәге территориядә җир участокларын куллануның махсус режимы кертеләчәк. Әмма объектка гражданнарның керү мөмкинлеге шикләнми. Мәлләтамак авылының тарихи мирасы дәүләт тарафыннан сакланганда, ул киләчәк буыннарның яңа ачышлары өчен бик кыйммәтле хәзинә булачак. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.